Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. НТР каналында сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Студияда алып баручы мин, Гөлназ Кашаева. Бүген безнең кунакта Татарстанның атказанган укытучысы, язучылар берлеге әгъзасы, 9 китап авторы, Шәйхи Маннур әдәби премия лауреаты, 64-нче балалар бакчасы мөдире Нурзия Мирхазова. Хәерле кич, хөрмәтле Нурзия Рашидовна. Хәерле кич. Әңгәмәне котлаудан башлыйсы килә. Быел сез Каюм Насыри исемендәге әдәби премия лауреаты булдыгыз. Ул тагын бер уңышлы бит. Менә сезнең иҗатыгызга гашыйк тамашачыларыбыз арасында мине дә өстәргә була. Менә сезнең иҗат юлыгызны бераз безгә тамашачыларыбызга да сөйләп китсәгез иде. Иҗат юлына килгәндә, ул инде минем балачагыма барып тоташа. Мәктәптә укыган елларда инде мин үземчә инде каләм тибрәтә идем. Әмма дә ләкин минем шундый менә холык дип әйтим микән, мин бик оялчан идем. Хәтта менә язган шигыремне мин күрсәтәсе килми иде ул турыда. Менә үзем өчен генә шулай язып куя идем дәген. Аны инде мин үземә бәлки теге бик үк кирәк дип, бик мөһим дип тә карамаганмын инде. Аннан соң бит инде без менә шундый вакытта тәрбияләндек. Бер кайчанда мин гаиләбездә менә тик кенә утырган вакытларыбызны хәтерләмим. Без һәр вакытта мәшгуль. Без менә ничек дип әйтик, әтиянинең мин 3нче баласы. Гаиләдә шунлык белән дәген бик бәхетле мин. Үземнән 2 өлкән туганым, үземнән 2 кечкенә туганым бар иде. Менә алар белән ничек дип әйтик, олыларны олы итәргә, кешеләрне кеше итәргә өйрәнеп, мин кечкенәдән шулай үстем. Һәм без менә шул энеләрем булгач инде аларга әниләргә тәрбияләргә ярдәм итә идек. Мәсәлән, бакчадан алып кайтабызмы аны, аларны уйнатабызмы? Менә алар безгә уенчык та булдылар, апа белән икебезгә. Без 2 кыз, 3 малай үстек. Һәм шул вакытта алар безгә, менә миңа шәхсән үземә киләчәктә үземнең һөнәремне сайлаганда ярдәмче дә булды шушы 2 энем. Мин инде аларны тәрбияли, ул вакытта уен белә булса да, шуннан үзем тәрбиячегә әверелдем бит инде. Шуңа да мәктәптә укыган вакытта миннән әтиянем бер кайчанда сорамады. Синең дәресең әзерләндеме әле дип. Беләсезме? Бит ул әзерләнгән. Чөнки әзерләнмәсә 4-5 укып булмый. Менә бу әти-әнинең баласына ышанышы. Нигә кабат сорарга баладан, бит син дәресеңә әзерләдеңме әле дип. Шуннан да менә ышаныч, менә кичкенәдән без шулай тәрбияләнгәнбез. Әлбәттә мин моның өчен бик рәхмәтлемен үземнең әти-әниемә, туганнарыбызга, абый-апаларыбызга бит инде. Нурзия Рашидовна, сез әле Кама таңнары әдәби берләшмәнең иң актив әгъзасы. Еш кына тамашачылар белән оештырасыз, очрашулар оештырасыз. Алга таба нинди кызыклы проектлар планлаштырасыз? Мин инде үзем бүгенге көн белән яшәргә яратам. Бүгенге көн белән шулай дагы киләчәккә планнар алар бар, алар юк түгел. Мәсәлән, мин бит инде шул теге үзем тәрбияче, үземне җитәкче булып эшләсәм дәген педагог итеп карыйм мин үземә, шулай бит. Барлык менә нәшр ителгән китапларымдагы шул турыда. Менә проектка килгәндә, мәсәлән, Тукай варислары дип исемләнгән проект. Ул әлбәттә балалар өчен. Балалар өчен без аны башта шәһәр күләмендә генә башлаган идек. Беренче елны гомумән әле ул үзебезнең балалар бакчасында тәрбияләнүче балалар өчен генә булса, аннан соң инде ул булды безнең шушы шәһәр күләмендә, аннан соң регион төбәк ара булды. Һәм менә быел ниһаять без аны республика күләмендә үткәрдек. Әлбәттә инде пандемия аркасында без аны инде онлайн формасында үткәрдек инде. Киләсе елларны инде менә ниятебез Аллаһы бирсә шуны зурдан кубып,
республика күләмендә балалар бакчасына чакырып үткәрәбез дип торабыз. Менә Кама таңнары әдәби берләшмәсенең ел сайын әлманахы чыга. Үзебезнең менә шушы Түбән Кама шәһәрендә яшәүче язучыларның анда кемнеңдер шигыре, кемнеңдер проза әсәре бит инде. Һәм анда өстәмә безнең кушымта булып бара менә шушындый балаларыбызның һәм без аны куябыз әле тәүге адымнар дип ул бүлекне һәм менә анда балаларның чыгып бара шулай итеп. Ул бит инде бала өчендәген менә ничек дип әйтик, ул бала өчендә шундый яхшы стимул бирә киләчәккә. Әйе бит, ул аны үзенең китабы итеп кабул итә. Әйе бит. Менә югыйсә әйтик, журналда чыкты ди минем бер әсәрем, ул журналны минем өчен ул аерым бер китап булып тора. Бала өчен дә менә шушы әлманах ул аның үзенең китабы булып тора. Сез сабыйлар өчен бик күп китаплар яздыгыз, әйме? Менә сюжетларын кайдан уйлап табасыз? Аның сюжетлары үзебезнең инде балалар бакчасында. Менә балалар бакчасында гына дип әйтү ул бик тор сыман. Үзебезнең әйләнә тирәбездә. Безнең бит инде менә әйләнә тирәбездә үзебезнекеләр инде күрше-күлән балалары бит инде тормыштан алынып, балалар бакчасында дагы шул ук инде әле кая читкә китәсе түгел. Алар үзебезнең янда. Менә шуны күрә белергә дигән матурлык тирәбездә күпме бит инде. Матурлык менә, ул матурлыкта бит тәрбиядән килә бит инде. Аны да бит теге бөтен кеше дә күрә белми. Ул матурлыкны әйе бит. Менә шул җанада дөнья бит ул шундый матур. Шуны күрә белеп, шатланып, сөенеп яшисе. Нәрсә Рәшидовна, сез безгә үзегезнең шигырьне укып китәсезме? Менә мин бер шигыремне генә укып китәм. Һәм бу шигырь минем үземнең халәтемә шундый тәңгәл килә ул. Һәм ул шул ук вакытта кемгәдер киңәш тә бирә сыман. Тормыш яме. Бизәп яшик уртак җиребезне. Ис калдырсын һәрбер яшәгән. Каләм алсам кишен илһам килеп, күңелемнән күпкә яшәрәм. Яшәрәм мин йомшак карлар яуса. Йолдыз атылганда кичләрен, язгы ташкын сыман ташып чыга. Күңелемә сыймый хисләрем. Гел яхшылык кылу өчен генә Аллаһ безне җиргә яраткан. Мин бәхетле. Кылган эшләремә хуплау тапсам барча тарафтан. Туар таңнар безгә өмет өсти, килер язлар безне яшәртә. Гамәлемнең һәр чак кирәклеге бу дөньяда мине яшәтә. Менә без беребездә юкка гына бит яратылмаган бу җиргә. Юкка гына без җир йөзенә тумаган. Шуның өчен һәрберебездә менә яхшы күңелле булып, бер-беребезгә изгелек кылып яшәсәк, дөнья күпкә бик матур булыр иде ул. Афәрин. Афәрин. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә сезнең китапларыгыз белән бер рәттән методик эшләрегез дә шактый. Мәсәлән, аналарга мәхәббәт тәрбияләү, минем ватаным Татарстан, ана хисе, туган телем Тукай теле кебекләр. Бүгенге көндә алар Татарстан республика күләмендә барлык балалар бакчасында шушы кулланмадан файдаланалар. Шулай бит? Әйе. Менә бу методик әсбапларга килгәндә, иң беренче методик әсбабым 2008 елны нәшр ителде үзебезнең Түбән Кама шәһәрендә. Әлбәттә, беренче коймак бит әле ул, беренче коймакны тирле була дип әйтәләр. Әмма дә ләкин алай тирле булмады. Ул әниләргә мәхәббәт тәрбияләү. Менә анага мәхәббәт тәрбияләү. Үзенең бала үзенең әнисен хөрмәт итә икән, ул бит һәрбер өлкән кешене дәген хөрмәт итә дигән сүз. Шуңа да менә ул шундый минем үзем өчен бик якын. Мин үзем теге әти-әниемне дә шундый теге сөеп үстем инде, кадерләп, хөрмәт күрсәтеп, бер кайчан да аларга йөзләренә кызыллык китермәдем. Минем әгәр дә мин кайтып әйтсәм, менә мәктәп юлына тагын кайтам әле. Бүген җыелыш, мәктәптә җыелышка чакырдылар диеп, әти әйтә иде, мин барам диеп, әнием әйтә иде, мин барам әле. Нурзиянең җыелышына басам, мин бит юл итеп кайтам диеп, анасын әти әнигә юл куя иде инде. Ярар диеп, әни барып, менә шулай шатланып сөенеп кайта иде. Ул бит теге укытучы синең балаңны мактаса, ана кешегә бит ул бик зур бүләк. Әти-әнигә. Шуңа да минем менә иң беренче китабым аналарга мәхәббәт тәрбияләү. Методик әсбаб. Һәм ул китап әйтеп киттем бит тирле булмады диеп. Шул китабым белән 2008 елны мин конкурста катнаштым. Шәһәр башлыгы бүлегенә.
грант. Менә шул китабым белән мин шул грантка ия булдым. Һәм ул беләсезме? Ул менә синең эшеңне күреп шулай биялиләр икән, ул бит тагы да канатланасың. Тагы да ышанасың, тагы да талпынасың. Һәм менә әлбәттә анда инде ул грантка бирелгән акчага мин кабаттан күпләп шул китабымны нәшер иттем дигән, балалар бакчаларына тараттым инде мин ул китапларымны. Аннан соң туган телем Тукай теле. 2011 ел бит Тукай елы булды. Менә шуның өчен махсус анасын алдан ук хәстерен күреп 2010 елны нәшер ителде ул туган телем Тукай теле. Без инде Тукай теле елына туган менә шушы Тукай бөек Тукайның елына алдан ук әзер идек тәрбиячеләр белән. Ул вакытларны мин әле методист булып эшли идем. Ел сайын үткәрә идек без педагоглар белән семинар. Бик матур гына исем. Без Тукайлы халык мәңгегә. Менә шундый семинар. Ул семинарда кемнәр генә булмады. Шулай ук башланды ул үзебезнең шәһәр күләмендә. Аннан соң инде анда башка шәһәрдән дә килә башладылар. Ел сайын үткәрәбез Тукай туган көн алдыннан семинар. Анда инде без менә бу Габдулла Тукайның китаплары, ул бит тәрбия чыганагы. Менә шушыны дәлилләп күрсәтә идек без анда чыгышларыбыз белән. Мин Тукай варисы дигән проект астында инде үткәрә башладык инде бәйге. Бу балалар өчен. Бала үзе генә катнашмый, гаиләсе белән катнаша. Без инде монда күпчелек безнең күрәсебез килә, беләсебез килә, гаиләдә ничек итеп Тукай иҗаты яктыртыла. Бу бит инде менә Тукай дип әйтәбез икән без. Ул безнең үзебезнең милли туган телебез бит. Туган телебез дибез икән, безнең күз алдыбызга килә Тукай. Менә шушы нидән чыгып инде ул, аның инде нигезләмәсен булдырып, аны инде үзебезнең мәктәпкәчә мәгариф идарәсендә дә бик хуплап кабул иттеләр. Менә быел 5 ел булды аны үткәргәнгә юбилей, кичкенә юбилей. Шул 5 ел эчендә аның үсеше башланды балалар бакчасыннан, киләсе елны инде шәһәр күләм, аннан төбәк ара һәм быел республика күләмендә. Шундай не. Балалар дигәннән менә сез балалар бакчасы мөдире. Барсы да ничек өлгерәсез? Ансын теге мактанып әйтәсем килмәй. Менә шулай салынган икән күңелеңә. Ул инде шулай дәвам итә. Вакыт юк әле диеп читкә алып куеп булмый. Теләк булса вакыт табыла. Теләк булса вакыт табыла. Һәм инде безнең бит әле Аллаһка шөкер тәүлегенә бит 24 сәгатебез бар. Аллаһка шөкер вакытны табып була. Вакыт юк дип зарланып утыра торган кеше түгел мин үзем. Мөмкин мин аны күпчелек мин иҗат белән дөресен генә әйткәндә шимбә ял көнне. Теге эштә инде ул алдында эш белән утырып булмый, чөнки җаваплы эш безнең, эшебездәген нәниләргә тәрбияви орлыклар бирәсебез бар безнең вакытында, үз вакытында һәрбесендәген. Булай менә шул элеккедән килә дип аңлыйм мин аны. Әйтәм бит безнең менә башында әйтеп киткән идем бит. Кичкенә чагыннан тик утырган вакытымны хәтерләмим диеп. Безнең тәрбия, хезмәт аша. Тәрбия, менә шул эшли без тормышка өйрәндек. Менә сезнең өчен тәрбия нәрсә ул? Тәрбия, менә ул гаиләдә әти-әнинең баласына булган игътибары. Без барыбыз да иң беренче гаиләдә тәрбияләнәбез. Инде тәрбиячеләр, укытучылар безгә өстәмә генә ярдәмне күрсәтүчеләр. Ул гаиләдән башлана. Гаиләдә син әти-әниеңне санлыйсың икән, син әти-әниеңне хөрмәт итәсең икән, димәк син тәрбияле бала. Түбән Камага 55 ел. Менә безнең тамашачылар, шәхсән безнең тамашачыларыбызга сездән теләкләр. Шәһәребез безнең чыннан да көннән-көн матурлана, көннән-көн ямьләнә. Мин аны инде үземчә гөлбакча дип әйтер идем. Менә чыннан да гөлбакчага тиң бит ул. Шушы шәһәребезнең матурлыгын күреп, шушында яшәүче кешеләрне хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә һәм әлбәттә туган телебезне онытмыйк бер кайчандагын. Без бит үзебезнең туган телебез белән горурланып, һәр адым менә шулай мосайып дип әйтегән шәһәребезнең матурлыгы белән шулай яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт, Нурсия Рәшидовна. Тагын сезнең белән кабат, яңа уңышлар белән шушы студияда очрашырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә дә.
Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студиядә кунакта булды Нурзия Мирхазова. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.